Бер кеше дә гомергә килмәгән, ә ул үлемтекләр гомерне өстәп тора. Ул үтерми берәүне дә. Ә синең бөтен нәрсәң тәртип булырга кирәк. Әнә шул бай квартирда сине туганнар килеп, чыназага килеп, бәхилләшеп, Эй, туганым, дөньялыкта нәрсә генә күрмәдек, син миңа риза бәхил бул инде, мин сиңа риза бәхил дип матур итеп озатырга кирәк. Аны теге акчам күп дип ритуалга ызлап итә. Булсын, ритуал булганга минем бик ачуым килми. Ритуал нәрсә өчен кирәк? Баласыз, чагасыз, ташландык, урамда үлгән кешегә, я әле ул мөселман, әллә нәрсә ул. Аны бер кешегә бер өйгә дә кереп күммиләр. Аны ритуалга барып күмми хәлләре юк. Анысы инде аның тиеш. Ә инде кадерле, хөрмәтле бай квартирдан әнине дырылдатып, шунда ышлангы белән җуарга алып китеп, яра абыстайлар җуа дибез, ниләр җуабыз дибез инде, ничек җуганнарын үзләре генә белә. Ә өйдә җуганга тәхлил тартып, Коръән укып, матур итеп озаткан нәрсә тора. Менә шуны тәрбия күреп нитәргә кирәк. Тәрбияләп мәетләрне озатсан, Коръән укып, тәхлил тартып, шушы сүрәләрне укып озатсан, җан сөенеп торыр ди. Ә хәзер чыназа чыкканда да, әнә подъездка менә машина куялар да, кертәләр дә утырабыз. 40 адымны да белмиләр хәзер, күтәреп барасылар килми. Күтәреп барырга кеше юк, туган юк. Туганны чакырмыйлар, адресны бирмиләр. Ә нәрсә ул 40 адым? Ә? Нәрсә ул 40 адым? 40 адым. Менә күтәреп баралар лансинка белән. Мәетне 40 адым атлап баралар да Булырга тиеш машинага тыгалар. Җан җеназага нихәтле кеше килде миңа дип сөенер ди җан. Ярар, менә шундый э, ниләребез, сүзләребез. Әйе, картәни бар. Төннәр саклап, Тәкъдирләр тартып, Коръәннәр укып, шулай итеп озатырга кирәк һәммәсен дә. Ә, әүвәл нишләп шулай әйткәннәр? Частный өй булса, мин кеш, яшь вакыттан ук капка бикләмидер, ишек алды уты җанадыр, күршедә бер әби үлсә. Өй кереп хәл беләдер имән, эшкә барасы бар, яшь кеше. Берәр нәрсә булса, ут җана, капка бикле түгел. Ашасылар килсә, чәй эчәргә алып керәсен. Ярдәм кирәк булса, ярдәм бирәм дисен. Ә хәзер күршемдә мәет бар икән дә белмиләр, күмгән дә белмиләр. Әнә теге кеше үлгән икән, беткән икән, бетте, бетте. Бер нәрсә юк, хәл белү юк, ни белү юк. Ә нәрсә хәзер безнең өчесе булмасын диләр, җидесе булмасын, кырыгы булмасын диләр. Әгәр дә безнең өчесе, җидесе, кырыгы булмый икән, Коръән әчелми. Кем укый аны? Ә укымаган малай, Укымаган килен, укымаган кыз, ә аны менә шушы Коръән әчелә туганлык, өчесендә туган җыела, өчесендә нәрсә җыела кеше, мәетне бер кеше генә күтәрә алмый бит. Кабер казышты, күмеште, балчык ыргытты, һәммәсендә укып, Коръән укып, рәхмәт уку була ул. Әйе, шунда инде хәл бер була. Ие, җидесендә тагы менә әзерләнеп, хатын-кызлар тын саклый, укый, тәхлилләр, ниләр, аны җыелышып менә Коръән укып тагы әҗер-савап җыярга кирәк. Ие, ә кырыгы инде тагы онытылмасын дип, Коръән җабылмасын дип тагы укырга кирәк. Ә нәрсә укырга? Нәрсә укыйбыз? Мәеткә, әнигә, ие, балаң да бик жалко, мәетләр бик жалко. Шуларга нәрсә сорыйбыз, Коръән ачып? Җәннәт сорыйбыз, ахирәт туклыгы сорыйбыз. Ә менә шуны сорамыйча гына, ие, каян килгән гореф-гадәт безнең дингә бик каршы чыктылар инде хәзер. Ябри дә безнең дингә каршы бара, сектантлар да безнең Что, что у нас это вот, ну, введение говорят же. Нәрсә? Шул җидесе, өчесе, кырыгы, нововведение говорят шул. Нәрсә ул введение, введение? Яңалык кертү, яңалык кертү, андый әйбер булмаган дип сөйлиләр. Элекке булмаган ди. Бик каты элекке булган. Каян барып кайтты икән элек хәзерге кешеләр? Тарихка кермәгән. Менә мин әни үлгәнгә хәзер 20 ел була. Әнине әниләре, әни 90 яшендә үлде. Ия, нововведение дип менә безнең динне бетергән таш. Шуны әнигә Коръән ачып укый алмагач, бетте. Җабылды бит инде бу. Бүген безнең белән, безнең сезнең белән алып бара торган дәресебез мәет юу дәресе. Шулай бит? Иң беренче мин сезгә менә шул шпаргалкаларны тапшырам. Мин аңлата барганда сез шуннан карый барасыз. Сорауларыгыз булса, миннән сорыйсыз. Ярый? Бисмиллахиррахманиррахим. Бисмиллахиррахманиррахим. Бусы сиңа һәм бусы сиңа. Бисмиллахиррахманиррахим. Менә күрдегез, безнең инде килдек. Шулай бит күрәбез, калашада җата. Безнең абыстаебыз ир кеше булмый түгел. Бу хатын-кыз була. Без сезнең белән хатын-кызны җуабыз. Иң беренче килгәч, без сезнең белән уздык. Карыйбыз, аягы бәйләгәнме бергә? Шулай бит. Мәетнең аяклары менә после того, как пришел терапевт, шулай бит, э, карый, менә моннан бәйләп куябыз, аяклары бергә булсын. Хәзер мин килдем, карыйм, куллары ничек икән? Кулларын дөрес куйганнар, шулай бит. Мөселман кешесен юганда да, үлгәч тә кулларын менә шулай куябыз. Карадым, куллары да дөрес. Һәр килдем, карадым, Авызын бәйләгәнме? Менә авызы бәйләмәгән булган. Шулай бит. И бу әбинең, бу хатын кызның башында яулыгы да юк. Менә без килгәч, иң беренче сезнең белән карыйбыз. Алам яулык. Шулай бит. Мин килдем, мәет җуырга килдем. Яулык алам да, мөселман хатыны яулыклы булырга тиеш. Мәрхүм булгач та, болай җиргәндә дә кеше килә бит монда, шулай бит. Менә алам да матур яулык бәйлим. Кызыннан сорыйммы, туганыннан сорыйммы, менә мөселманнар ничек бәйләргә тиеш була? Менә шулай матур иттереп бәйләп куям яулыкны. Чәчләрен җыям. Кеше үлгәндә төрле халәттә булып китергә мөмкин, шулай бит. Менә мин карадым, яулык бәйләттем матурлап һәм битен җавып куйдым. Туганнарына әйтәм, саубуллашырга, кемнең саубуллашасы килә, керәсез. Керәләр дә, ачып караганда бик матур була, шулай бит. Шулай бит, матур бит. Авызы ачык булса, әбинең бәйләмәгән булса, авызын менә шулай иттереп ябып куябыз. Бик матур була. Караганда, килеп караганда, балалар, оныклар киләләр саубуллашырга. Карыйлар да, ага, әбием матур. Бик матур. Менә шулай карадык, саубуллаштык. Менә яптык. Әле дин кардәшләрем менә шундый хәл. Мәетне карап чыктым. Барсы да әйбәт. Менә барсын да әзерләдем. И хәзер җуыр алдыннан үзем кидем повязка. Перчаткалар, халат, бахил одноразовый, төшергәндә матур иттереп киенербез дә икенче юлы. И әйтәм туганнарына, менә булды шундый хәл, улы, улым, менә моннан бөтенегез чыгасыз, ни җаныннан. Э, допустим, Халисә абыстай булды ди инде. Аның җаныннан чыгабыз, улым кер, әниең белән саубуллаш. Дип әйтәм. Улымы, кызымы керә дә, бәлкем, актык тапкыр әнисен күрәдер. Нинди сүзләр әйтәсең килә әниеңә? Гафу сорыйсыңмы? Саубуллашасыңмы? Кочаклыйсыңмы? Үбергә дә мөмкин. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм үпкән дә, шулай бит, үзенең дусты мәрхүм булып киткәч. Һәм пәйгамбәребезне дә Абу Бакр үбеп-үбеп кочаклаган, яраткан, матур сүзләрен әйткән. Шуңа күрә ир баламы, кыз баламы, Бер үзең генә әнисе белән, әтисе булса, әтисе белән бергә мин шулай калдырам. Менә шулай сез дә калдырыгыз. Ишекне яптык, алар икәү генә сөйләшәләр. Бер, ике, өч минут. Мин аларга аңлатып бирәм. Әле әниегезнең җаны монда. Әле ул монда. Ул белә, ишетә. Менә шундый хәл булды. Ир-атлар кереп тә әнисен кочаклап, саубуллашып, гафу сорап, елап чыгучылар булды. Дин кардәшләр, менә моны обязательно эшләгез. Аннары ул үзе дә чыга, әнисе белән саубуллашкач, аннан соң без керәбез инде. Әле тагын бер нечкәлек әйтәсем килә. Ир кеше булса, без төн чыгырга килсәк, хатын-кызга яулык бәйләттек, шулай бит? Яулык бәйләттек. Ә ир кеше булса, бабай, например, бабай мәрхүм булып китте. Бабайны матурлыйбыз чәчләрен һәм башына менә шулай түбәтәй кидереп куябыз. Бик матур була. Оныклары килә бабай белән саубуллашырга. Я туганнары килә. Мөселман ир кешесе. Шулай бит. Бик матур, бик күркәм. Менә моны, пожалуйста, гореф-гадәт иттереп кенә түгел, просто этикет та, әхлак та бик матур, бик күркәм була. Инде авызы ачык булса, бабайның, например, да, менә болай иттереп ябабыз да, менә оныклары килде, туганнары, күршеләре килде. Карыйлар, бик матур, шулай бит? Бик матур, бик күркәм. Күзләрен әйбәттә ябабыз инде. Бик матур. Авызы матур булмаса, я монда система куйган булса, авызын шулай ябабыз. Ә болай матурлап куйдык, иншалла, бик матур. Аңладык? Менә бу эшне эшлибез. Булды. Хәзер мин карадым, яулык бәйләгән, яулык бәйләгән, менә яулык бәйләгән. Матур яулык бәйли, сорыйбыз инде. Ну, нинди бар инде, кешенең ансын әйтеп торып булмый, обязательно матур диеп. Яулык бәйләгән, өстенә кигән, менә шулай. Бу мәетебез безнең шулай булды. Менә алып куйдык бу ирләр янына. Хәзер инде без сезнең белән нәрсә әзерлибез, дин кардәшләрем? Без сезнең белән менә бу гаурәт яба торган. Болар дүртәү булырга тиеш. Без сезнең моның белән уздык. Шулай бит? Гаурәт, хатын-кызның гаурәте ничек була? Беләбезме? Бөтен җире гаурәт. Шулай бит? Бите белән кулы һәм аяк. Ә ирләрнең инде гаурәте билдән аска хәтле, монда хәтле. Менә без мәетне жуганда да, дин кардәшләрем, менә моны дүртне ясыйбыз. Күрдегез, менә тотылган инде бу, бик яңа булмаса да жарый. Дүртне, гаурәтне яба торган менә болар безнең дүртәү була. Зур чүпрәкләр, шулай бит? Зур салфеткалар. Ә кечерәкләрен менә мондый. Мин специально ирләр кулъяулыгы дип әзерләдем. Менә шундый размер булырга тиеш. Гафу итегез, менә мондый. Ирләр кулъяулыгы. Менә бу нәрсәгә ирләр кулъяулыгы хәтле. Мәетне жуганда хатын-кызлар, менә минем улым да жуып йөри, ул әйтә, әни, без ирләр битен япмыйбыз ди. Ә без мәетне жуганда хатын-кызлар битен ябабыз мәетнең. Нәрсә өчен кирәк? Без хисләнәбез, күзебез алдында кала, тешләребезгә керергә мөмкин, авызы ачык булыр, я ул берәр төрле ужасный гримаса да булыр мәет, шулай бит. Менә шулай битен ябып куябыз жуганда. Һәм дә менә бу чүпрәкләр белән, алар безнең 15, менә бу как раз, менә бу чүпрәкләр белән как раз кулыбызга, сул кулыбызга чорнап, без сезнең белән аны өйрәнербез, сул кулыбыз белән чорнап истинҗа алабыз. Истинҗа алырга. Менә бик уңайлы. Монардан да кечкенә булырга тиеш түгел. Марледан ясамыйбыз. Хлопок, синтетика да булмасын. Менә кулга шундый уңайлы, шундый җайлы. Шулай бит менә. Аларны без инде 15-не ясап, менә Сания ханым уже матур итеп элеп тә куйды аларны. Менә, менә шундый. Зурырак булса, кулыбызда чорналып буталып бетә. Кечкенә булса, җитми. Өч мәртәбә истинҗа алабыз су белән ал ягын. Ирләр дә шулай, хатын-кызлар да. Өч мәртәбә су белән арт ягын, аннары бер мәртәбә сабынлап бөтен җирен җуабыз. Алдын да, артын да. Менә кулыбызга сул кулга чорнала бу, уң кулга түгел. Истинҗаны сул кулыбыз белән алабыз. Менә шундый перчатка булды. Перчатка шикелле. Әлхәмдүлилләһи шөкер, шулай ясыйбыз. Булды, мин боларны әзерләдем. 15, 15. Һәм менә мондый кечкенә генә чүпрәкләр, шырпы савыты хәтлек кенә. Менә мондыйны да 15-не ясыйбыз. Тоже хлопок. Әйе. Мөмкин моны ясарга алданрак ясап куйсак та була. Мөмкин килгәч ясарга. Иске күлмәкләреннән, киелмәгән күлмәкләреннән можен ясарга. Э, кими инде ул больше, шулай бит. Анарга кирәкми дә, балаларыбыз да кими. Без инде менә сорыйбыз, иске пододеяльник, менә үзегезнең дә пододеяльниклар ниләр булса. Әле 15 кенә түгел, өстәмә дә ясап куям. Потому что колак тишекләрен дә сөртергә туры килә, авызына да тутырырга туры килә. Һәм дә борын тишекләренә дә тутырырга туры килә. Менә мин боларны ясадым. Барсы да әзер. Шулай бит. Мәетебез безнең менә җу монда куйган. Хәзер кашыны алып килгән идем, кашы бар иде. Әйе, без киләбез. Мин киенгән инде. Асыл җуучы, основной җуучы, Сания, бирсен. Основной җуучы сул якта була. Менә без Сания ханым белән бергә җуабыз. Мин асыл җуучы, мин старший булдым. Санияне чакырдым җуырга. Менә монда безнең шундый правило. Кем старший, шуны тыңлыйбыз. Монда да шулай бит. Укытучыны тыңлыйбыз, өйдә әнине тыңлыйбыз, балалар әтине тыңлыйлар. Монда да шулай, мәет җуырга барганда бер кешенең гыйлеме күбрәк булырга тиеш. Килгән кеше аны тыңларга тиеш. Аннары менә комганнар әзерләдем мин. Э, аннары губкалар әзерләдем һәм сабын. Барысы да бөтен әйберебез әзер. Һәм дә шул вакытны әзерләп куям ике кешене. Берсе су китереп торучы, су китерә. Су җылы гына булырга тиеш, тән җылысы гына. Менә тән җылысы, балаларыбыз ничек җуабыз, беләбез, шулай бит. И су түгүчесе дә була. Авыл җирендә булса, ике кеше. Берсе өйдән чыкканчак, ә берсе бакчадамы, ишегалдындамы, кая түгәләр, ике кеше була. Алайса туңалар бит инде, урамда салкын, җәй көне булса да, кыш көне булса да. Иншалла. Менә барсын да әзерләдем, аларга аңлаттым. Һәм менә монда ишегебез ябып, мәетне ике кеше генә җуа. Икәү җуабыз. Күп булмый. Если мәет зуррак булса, ну, әйләндерергә авыррак булса, ул вакытны туганын э, яли бер кеше безгә булыша. Но монда булырга мөмкин э, баласы. Кызы әйтә, мин ди, әниемә булышасым килә ди. Булышасың, кертәбез. Аннан соң арада мин сорыйм, сезнең арагызда берәрегезнең менә дәрес бирәләрме, өйрәнәсегез киләме, керергә мөмкинме дип сорасалар, мин рөхсәт итәм. Тагын бер кеше гыйлем алыр өчен керергә мөмкин һәм тиеш тә. Без үзебез генә эшлибез димибез моны, ярыймы? Мин генә беләм, мин генә булдырам түгел. Обязательно керә, булыша, әйләндергәндә, суны түккәндә. Монда инде безнең чиләк, ләгән. Без килдек, менә Сания ханым белән. Монда мин основной җыючы. Ие. Мин хәзер карыйбыз, нәрсә монда мәетне ачабыз әкрен генә. Шулай бит. Менә әкрен генә ачам. Әле аның күлмәге дә бар. Менә бу салфетканы кая мин монда пакетларым бар иде. Менә өстәге простынаны алдым һәм аерым бер пакетка салам. Менә бу чиста. Бу чиста өстәге простына. И кызына әйтәм, сеңелем, менә бу әни чиста простына. Все, булды. Хәзер менә киемнәре бар. Киемнәрен битен ачтыкмы, битен ябабыз сразу салфетка белән җавып куйдым. Яулыгы да бар. Хәзер киемен салдырабыз. Шулай бит салдырганда мәетне э, салдырганда өстен салдырмыйбыз, кашы белән кисәбез. Менә кашы белән. Инде астан өскә бу гореф-гадәт, әлбәттә, гореф-гадәт. Астан өскә кисәбез, носкиларын да кисәбез, бөтен җирен кистек һәм әкрен генә салдырабыз. Хәер, сезгә кызлар бик күренмәс инде, конечно. Менә салдырабыз әкрен генә. Салдырабыз. И моны ябып куйсаң була пока. Пока моны жаптык. Кулларын да салдырабыз, менә киемен. Һәм астыннан тартып алу юк. Салдырдык, бедерлибез. Салдырдык та. Менә моны, пожалуйста, запомните. Кистек. Бөтен әйберен кистек, шулай бит? Кистек. Хәзер инде менә мин алам плечо, бедро. Сания ханым бедерләп бирә. Мәетне как можно меньше кузгалтабыз. Как можно меньше әйләндерәбез. Менә. И моннан мин дә бедерлим. Менә бу киемен бедерләп алдым да. Менә шулай бедерләдем дә. Менә бу аның киселгән киеме. Бу киселгән киемне отдельно бер пакетка тыктым. Менә отдельно бер пакет. И кызыма бирәм, әйтәм, матурым, бу киемнәре дим. Шулай бит. Ул инде анда үзе белә кая куярга. Хәзер карыйбыз, монда безнең әбинең я бабайның бар памперс. Шулай бит. Памперста кеше үлгәндә может төрле хәл килергә. Ул бит не хочет, ну, разный хәл була инде. Ачабыз да әкрен генә карамыйча памперсны салдырабыз. Әкрен генә я кисеп алабыз. Моны алганда да опять плечо бедро. Менә Сания ханым миңа төртә. И мин плечо бедро ала да үзенә мин моны алдым. Памперсны төрдем. Һәм отдельный пакетка тыгам. Больше пакетов нет. Пакет, отдельный пакет, отдельный пакетка тыктым. Һәм бирәм баласына. Сеңелем, бу памперслар, моны ташлыйсың. Булды. И менә каурәтне, дин кардәшләрем, җавып куйдык. Шулай бит, менә от пупка до колен. Ирләр дә, хатын-кызлар да менә шулай ябыла. Мәетебез безнең әзер. Шулай бит, менә бөтен әйберләрне алдык. Монда, может быть, әле әбинең чәчләре. Чәчләрен сүтәбез. Кисеп алу юк. Чәчне тарау юк. Шулай бит. Аннан соң тырнаклары инде кис булса, тырнакны да кисмибез. Лак булса гына чистартабыз. Тырнаклар киселми. Култык аслары кырылмый. И нидә э, промежностьларны да кырмыйбыз. Бер җирне кырмыйбыз. Менә ничек әзер шулай тора. Может быть, әбинең колак булырга. Шулай бит була бит алтын колак алкалары. Кулларында була, беләзекләр дә булырга мөмкин. Без боларны чакырабыз хат, э, кызын, я туганын, улы булса улын да даже әйтәбез, улым, менә колак алкалар һәм белә ниләр, э, беләзекләр, йөзекләр салдырып үзләренә хозяиннарга бирәбез. Монда да кую юк, стенкага да кую юк, бер кая да куймыйбыз. Ул алтын әйбер. Андый-мондый берәр хәл булса, монда бөтен кеше мәшәкатьле, шулай бит. Кая китте, кая китте диләр аннан соң. Кем алган, кая югалган? Все бетте. Шуңа күрә, дин кардәшләрем, бу эшне без эшлибез сезнең белән, салып бирәбез. Булды, мәетебез әзер. Хәзер инде су Беренче нәрсә, һәр киттек шпаргалки. Шпаргалкабыз ничек? Беренчесе нәрсә? Тәненә су яки күбек салып куябыз. Да, тәненә су салабыз. Менә миндә дә комган. Икәү бергә эшлибез. Мәет җуыла 15 минут. Бер сәгать тә түгел, ярты сәгать тә түгел. Без икәү бергә бергә эшлибез слаженно. Бер кайчан да уф, уф, да юк, да юк, да юк, бернинди сүз юк. Әлхәмдүлилләһ, килдек матур догаларыбызны кылып килдек. Без шулай бит ниятләп килдек, намазларыбызны укыдык. Без аны инде башка дәрестә уздык. Без инде ниятләгән һәм намазларыбыз ике рәкәгать укып килдек. Монда инде без сезнең белән нәрсә укыйбыз әле? Кунут догасын. Ие, мин кунут догасын алардан тикшердем. Алар эчтәлеген дә беләләр, әлхәмдүлилләһи. Һәм дә иман шартыннан нәрсәне укыйбыз? Әмәнтә билләһи вә мәләикәтиһи вә кутубихи вә русулихи вә яумил ахири вә хәбири хайриши. Менә шуны укыйбыз, шулай бит? Актык. И тагын нәрсә? Гуфранәкә я Рахман. Ул безнең Камил Сәмигуллинның китабында бик матур язган догаларыбыз да, и нәрсә укыйбыз, Аллаһы Тәгалә гөнаһларын гафу ит дигән. Иншалла. Менә су салабыз. Беренче сезнең кәгазегездә ничек язган, су салабыз мәет өстенә дә, һәм дә калашага да, һәм карап торабыз. Ничек ага су, шулай бит? Дөресләдек. Әле калашаны куйганда обязательно карыйбыз әле 5 сантиметр бу башы биегрәк булырга тиеш. Сток воды. Су салдык. Һәм дә көбек салабыз. Көбек дигән это пена. Пена салабыз. Менә сабынлыйбыз да, сабынлыйбыз, бөтен җиренә пена салып чыгабыз. Нәрсә өчен бу? Дин кардәшләрем, нәрсә өчен? Ничек дип уйлыйсыз? Тән йомшара, шулай бит. Тән йомшара һәм тәмле исләр килеп тора. И мәетнең башына да, башын да сабынлыйм. Һәм битен дә сабынлап куям әле. Бөтен җирдә сабын була.